Ышанычлы түбә. Изге Коръәннең Әл-Әнбия сүрәсенең 32-нче аятында түбәндәге юллар бар. Без күкне саклана торган бер түбә иттек. Алар исә аның кояш, ай һәм йолдызлар кебек билгеләреннән йөз чиерләр. Аяттан күргәнебезчә, күк, ягъни атмосфера, безнең өчен ышанычлы яклау булып тора. Әйдәгез әле карыйк. Бу чыннан да шулай микән? Хәзерге галимнәр тарафыннан атмосфера катламнарын өйрәнү аларның планетабызда яшәү мөмкинлеген тәэмин итә торган иң мөһим яклау элементларының берсе булуын күрсәтте. Анда планетага төшә торган метеоритларның күп өлеше янып бетә. Аның озон катламы Кояшның ультрашәмәхә нурланышына каршы фильтр булып хезмәт итә. Аның энергиясе тереклек ияләрен үлемгә китерергә мөмкин. Нәкъ менә атмосфера җир өслегендә уңайлы температураны сакларга ярдәм итә. Әгәр парник эффекты булмаса, җир уртача 20-30 градус салкын булыр иде. Атмосферадагы суның әйләнешен һәм һава массаларының хәрәкәтен температура һәм дымлылык тигезләп кенә калмый. Ә ландшафт формаларының һәм минералларының җирдәге төрлелеген дә барлыкка китерә. Атмосфера төрле концентрациялы төрле газлар катнашмасыннан гыйбарәт. Ул 5 катламнан тора: стратосфера, стратосфера, мезосфера, термосфера һәм экзосфера. Атмосфераның беренче катламы тропосфера. Ул җир өстенә иң якыны. Тропосфера диңгез өсте тигезлегеннән 15 чакрым чамасы биеклеккә сузылган. Тропосфера безнең планетада тормыш үсешенә мөмкинлек бирә. Бу катламда бөтен һаваның якынча 80% һәм су парының 90% бар. Нәкъ менә монда җилләр барлыкка килә дә инде. Җирдә парга әйләнгән су кире кайта. Җир өслегеннән җылылык һәм нурланыш бирү җил һәм басым үзгәрешен барлыкка китерә. Монда шулай ук су алмашы да бара. Анда океаннардан һәм җир өслегеннән эләккән су 10-12 көн эчендә кире кайта. Тропосфераны үзенә бер төрле су фильтрына үрелдерә. Тропосфераның иң өске өлешендә галимнәр җылы катлам дип атаган тропопуз чигенең катламы урнашкан. Бу катламда температура минималь күрсәткечләргә җитә һәм тропосферадагы су пары моннан югарырак күтәрелә алмый, пардан бозга әйләнә. Әгәр тропопузлар булмаса, безнең планета үз су ресурсларын югалтып бетерер иде. Ул бары парга әйләнер һәм космоска очып китәр иде. Икенче катлам — стратосфера. Стратосфераның түбән чиге 10 чакрым чамасы биеклектә урнашкан. Экваторга таба бу чик акрынлап күтәрелә һәм 0 градус киңлегендә 18 чакрым чамасы биеклектә урнашкан. Югары чик якынча 50 чакрым биеклектә урнашкан. Планетаны артык ультрашәмәхә нурланышыннан саклаучы танылган озон катламы да биредә. Стратосферада озонның арттырылган микъдары ультрашәмәхәнең кислородка йогынтысы белән аңлатыла. Озон кире кайтармый, а ультрашәмәхәне йота, шуның белән ул атмосфера тирәсен җылата. Ультрашәмәхә нурланыш кояштан чыккан энергия күп микъдарда булганда зарарлы. Ул кояш пешерүе генә түгел, тире авыруның сәбәбе булырга яки күзнең мөгез катлавын яндырырга да мөмкин. Озак һәм интенсив ультрашәмәхә нурланыш организмга тискәре йогынты ясарга һәм патологиягә бәйләнешле үзгәрешләр китереп чыгарырга мөмкин. Чагыштырмача нурланыш, гемолиз, үсеш тоткарлану һәм инфекцияларга каршылык күрсәтүнең кимүен китереп чыгарырга мөмкин. Атмосфераның 3нче катлавы мезосфера. Диңгез өсте тигезлегеннән 40 һәм 90 чакрым биеклектә урнашкан.
Бу чагыштырмача зур булмаган катлам безнең планетадагы иң салкын урын булып тора. Мезопауза мезосфераның өске катламында -143 градуска кадәр суытыла. Мезосфера җирне саклауда мөһим роль уйный. Эш шунда ки, монда атмосферага эләгә торган барлык метеоритлар янып бетә. Космик җисем атмосферага сәгатенә 11 чакрымнан артык тизлек белән үтеп кергәндә, яктылык эффекты барлыкка килә. Ягъни ышкылу көче нәтиҗәсендә метеорит яна башлый. Мезосферада төп массасын югалтып, космик җисемнәрнең калдыклары җир өстенә галәм тузаны рәвешендә утырып кала. Ул көн сайын 100-дан алып 10 000 тоннага кадәр җитә. Айрым тузан бөртекләре бик җиңел. Шуңа күрә җир өстлегенә кадәр кайвакыт алар ай буе төшәргә мөмкин. Мезосфера өстендә диңгез өсте тигезлегеннән 100 чакрым биеклектә карман сызыгы уза. Ул җир белән космос арасындагы шартлы чик булып тора. Карман сызыгы белән атмосфераның иң озын катламы термосфераның түбәнге чиге туры килә. Ул 800 чакрым биеклеккә күтәрелә һәм гадәттән тыш югары температура белән аерылып тора. 400 чакрым биеклектә 1800 градуска җитә. Термосфераның төп характеристикасы ул Кояш энергиясын үзенә кабул итә. Чөнки ул Кояшның югары энергетик нурланышының күп өлешен биләп тора. Алар арасында экстремаль рентген һәм ультрашәмәхә нурлары да бар. Термосфера нурланыш нәтиҗәсендә планета артык җылынмасын өчен фильтр буларак хезмәт итә. Җир атмосферасының соңгы катламы экзосфера. Аның түбәнге чиге 700 чакрым биеклектә. Ул гаять таркау һәм башлыча иң җиңел элемент водород атомнарыннан тора. Шулай ук биредә кислород һәм азотның айрым атомнары да очрый. Экзосфераны җирнең тажы дип тә атарга була. Ул безнең планетадан 100 000 чакрымга кадәр сузылган. Биредә кисәкчекләрнең концентрациясе гадәти һаваның тыгызлыгыннан миллион тапкырга кимерәк. Экзосфераның төп функциясе атмосфераның башка якларыннан очып килгән кисәкчекләрне планетара киңлектә таратудан гыйбарәт. Моннан тыш ул җирнең магнит кырына да йогынты ясый. Кояш активлыгын үзенә йота һәм җирнең радиация поясларын барлыкка китерергә булыша. Алар атмосфераның нәкъ менә шушы өлешендә урнаша. Һичшиксез күренешләр һәм процесслар турында иң тирән һәм киң белемнәрне аларны төзегән кеше генә белә ала. Шуңа күрә изге Коръән авторы дип башка берәр кешене әйтү мантыйкка ярашлы булмас иде. Аллаһ Тәгалә күк йөзен ышанычлы һәм ныклы гөмбәз итеп яраткан. Җирдәге бөтен тереклеккә үсәргә мөмкинлек биргән.